Исмагилова Динара, Дуан районы. Несе ел шашка мансулына? 2 ел. Мәсәгутта үткән турнирында беренче урын алдым. Киләсәктә шашка белән шөгыльләнәм. Мин Казаев Самат. Мин 2 класста, мин 1 класстан баштагайным уйнарга и район уендарда занимать иткән 2-3 месталарда. Минорова Дарья, Дуванский район. В прошлом турнире заняла первое место в селе Страховил, в селе Мисюта. Шашки развивают мышление и логику. Мәктәптә математика дәресе алып барам. Миңа шулай шахмат, шашка кружогын алып барырга тәкъдим итәләр. Мине үзем пенсияламын. Математик булмау сәбәпле мине мәктәпкә математика укытырга чакырдылар. 2 ел укытам инде хәзер. Шуларла шашка, шахмат түгәрәгә алып барганда уже ташлангайны инде. Мин электә алып бара идем. Шуннан соң хәзер тагы алып барам инде. Район күләмендә бөтен ярышларда шахмат, шашка ярышларында катнашабыз. Менә шашка буенча беренче урын алдык. Район буенча шуңа без монда ярышка килдек Өфөгә. Келесәктә нинди пландар? Киләсәктә Келесәккә нинди пландар? Киләсәктә шул шахмат, шашка кружогын ташламам түгендә, мәктәптә ташлаган да, кружокта алып барырга итәм. Балалар бар, һәләтле балалар бар. Шуларны тәрбияләргә кирәк, өйрәтергә шахмат серләренә, шашка серләренә.